Ак кайыннар арасында, ак кайыннар янында. Олтаң бистәсендән үзенә йорт сатып алучылар менә шушы матур кайыннарга сыкланып, биредә саф һава сулап йөрергә җыенган. Әмма берничә ел эчендә әлеге кайынлык тулысынча диярлек юкка чыган. Башта бирегә менә шушындый төзелеш калдыклары китереп бушаталар. Аннары соң җирле халык сүзләренә караганда, аларны тигезләп, шәхси йортлар төзү өчен участокларга да бүлеп сатканнар инде. Ленара Арифуллина шушы участокларның күршесендә яши. Без сатып алганда монда кайынлык иде ди. Когда мы покупали участок, монда бик күп агачлар үсә, кошлар сайрый иде. Участок сатып алганда кайыннары белән шушы чокырда урынында торыр дип уйладык. Өметләре окланмаган кешеләр күп булып чыкты. Наша основная задача Безнең төп бурыч әлеге урман паркы зонасын саклап калу, документлар ял итү урыны булып калсын, торак бистәгә әйләнмәсен иде. Было такое ощущение, что у нас здесь какая-то городская свалка. Үзебезнең бистәне шәһәрнең чүп-чар ташу урыны кебек хис итә башладык. КамАЗлар белән ташыйлар да ташыйлар. Чүп-чар арасында ни генә юк, һәм барысында шушы чокырларга бушата иделәр. Урман эчендә элек йырымнар булган. 10 ел элек аларны кемнәрдер төзелеш калдыклары ташып, тигезли башлады диләр монда яшәүчеләр. Леса были. Монда элек урман иде, халык җиләк гөмбә җыярга килә иде, һава сулап йөрүчеләр күп. Без дә фатирны сатып, шул урманга кызыгып, моннан йорт алган идек. Халык берничә тапкыр экологлар чакырткан. Алар килеп җир участогы хуҗаларын җаваплылыкка тарта. Ашык кадастр картасыннан күренгәнчә, бу территориягә 6 кеше хуҗа. Чүп-чар калдыклары түгелгән өчен аларның һәрберсе штрафка тартылган 1000 сумлык. Табигатькә китерелгән зыянны миллион сум белән бәяле экологлар. Те отходы, которые именно нанесли вред окружающей среды, Тирә-якка зыян китергән калдыклар ята торган җир участогы хуҗалары административ җаваплылыкка тартылды. Чүп-чар җиргә кушылды, әйләнә тирәгә зыян салган өчен компенсация түләнергә тиеш. Киселгән кайын агачлары өчен шәһәр хакимияте алдында җавап бирергә туры киләчәк. Закон буенча теләсә кайсы агачны кисү өчен, хәтта ул шәхси территориядә булса да, тышкы циклендерү комитетыннан рөхсәт алырга кирәк. Әмма мэриядә хәбәр итүләренчә, моның өчен алардан рөхсәт сораучы булмаган. Первое – это борьба с экологией. Беренчедән экология өчен көрәшсәк, икенчедән әлеге йортлар законсыз төзелә дип саныйбыз. Ул R3 зонасы парк территориясы санала. Парк зонасында бер кайчанда төзелешкә рөхсәт биргәннәре юк. Бу әлеге кайынлыкның төрле елларда космостан ияршин аша төшерелгән кадрлары. Аннан күренгәнчә, әле 2012 елда бу урыннарда тулысынча яшеллек булган. 4 елдан хәл башкачарак, хәзер исә тагын да мөшкелрәк ди җирле халык. Безнең иҗат төркеме килгәндә элек чыкыр булган, әмма инде шып-шыма итеп тигезләнгән участокта 2 кеше эшли иде. Монда кыйммат тотырга җыйнабыз диләр. Установка заборов у нас, все. Нам позвонили, все, приехали, показали. С геодезом отбили точки и все. Бу территория Казан чикләренә 2001 елда кушылган. Аңа кадәр Питрәш районына караган. Казан шәһәре башкарма комитетының шәһәр төзелеше регламентлары зоналары картасында бу территориялар R3, ягъни рекреация зонасы дип язылган. Әмма бу вакытлыча дип белдерделәр мэриядә. Шунда ки, шәхси йортлары булганлыктан территория генераль планга шәхси торак төзелеше җирләре булып теркәлә. Генераль план 2020 елның февралендә расланды. Хәзер башка документларны, җирдән файдалану һәм төзелеш кагыйдәләрен аңа туры китерү белән мәшгульләр. Казан чикләрендәге бөтен җир торак пункт җире категориясенә керә. Генераль планда әлеге җирләрнең функциональ зона чикләре күрсәтелә. Әлеге участокларның зонасын яңа генераль планда билгеләгәндә, аерым кешеләр үзләрен бу җирләрнең хуҗасы икәнен документлар белән күрсәтә. Белдерүләргә күз салганда, хәзер бу участокларның бәясе 7 миллион сумнан башлана. Башкарма комитет мәгълүматына караганда 20 ел элек кайынлык саналса да, анда инде төзелә башлаган йортлар булган. Димәк, участокның район җире статусыннан башкала җире статусына күчүен, бәясе артачагын кемдер алдан белгән булып чыга түгелме? Әмма ни рәвешле ул шәхси милеккә әйләнә алгансың? Без моны Питрәш районының архив бүлегеннән ачыкларга булдык. Әмма монда әлеге территория буенча документлар сакланмаган булып чыкты. Юк, ачыклап булмый, потому что документлар сдавай ителмәде. Салмачинским сельсовет белән. Шуңа күрә белергә мөмкин белничектә. Әни өчен тапшырылмаган. Ул чакта хәзерге Олтаң бистәсе Салмачы җирле үз идарәсенә караган була. Җир Казанга күчеп бераз узганнан соң үз идарә органы калмый. Бистәдә әйтүләренчә, янәсе бу бинада янгын чыккан була. Һәм документларның шуңа югалган булуы ихтимал. Тик янгын турындагы мәгълүматны без бер кайдан да таба алмадык. 20 ел узган. Әлеге җир мәсьәләләренә ачыклык кертүне сорап без Росреестрга мөрәҗәгать иттек. Монда аларның үзләренең эчке тикшерүе бара. Шуңа әлегә аңлатма бирмиләр.
14 октябрьда Росреестрның Татарстан буенча идарәсенә әлеге эш буенча хокук саклау органнарыннан рәсми мәгълүмат килде. Әлеге күчемсез милек объектлары буенча идарәдә тикшерү бара. Халык мондагы җир хәлләрен алдан уйлап эшләнелмәде микән дип уйлыйм. Янәсе 2000 елларда андый схемалар популяр була. Хуҗалык китабыннан җирле үз идарә башлыгы имзасы белән расланган документ, аннары рөхсәт алына, аннары участок исәпкә куела. Октябрь башында чүп-чар ташу, каеннарны кисү, участокларны рәсмиләштерү эше белән тикшерү комитеты кызыксына башлады. Мондай зоналар Алтаң бистәсендә берничә, барысы да тикшерү күзлегеннән узачак. Тикшерү үткәргәннән соң җинаять эше ачылды. Әлегә бу эш билгесез затларга каршы. Бүгенге көндә тикшерү органнары тарафыннан әлеге җир участокларының законлы рәвештә теркәлгәнме, әллә юкмы икәнен тикшерәбез. Росреестрда эшләүче вазифаи затларның эшчәнлеге тикшерелә. Казан хакимиятендә әйтүләренчә, монда силгән йортлар хәзер законлы дип санала. Әмма бу җирләр ничек шәхси кулларга эләккән, беркем әйтә алмый. Тикшерүчеләр шул исәптән моны да ачыкларга тиеш була. Алтаңда яшәүчеләр исә төзелешне туктатмакчы, каенлыкны алар яңадан үзләре утыртырга да риза. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.